Тапшыруыбызның чираттагы кытлау сәламе зур Чиркли авылында гомер кичерүче хөрмәтле милләттәшебез Ягудина Мәрьям Рәшит кызына юллана. Бүген ул үзенең 55 яшьлек матур юбилеен каршылый. Аны истәлекле гомер тантанасы белән ихластан тормыш иптәше Исмаил, кайнапасы Фатыма, кызы Галия, кияве Султан, улы Али, килене Динә, оныклары Адилә, Камилә, Алия, Сафия, Камил һәм кода-кодагылары котлыйлар. Авылның гүзәл чәчкәсен үземнеке итеп яши башлавыма байтак ел узды. Шул дәвердә тормышның төрле ягында туры килде күрергә. Тик минем хатыным, ул аңлатып бетермәслек көчле рухиясе. Ул гел әйтә торган иде. Кадерлем, барысын да булдырабыз. Ашыкма. Көннән-көнгә мәсьәләләрне шишергә кирәк дип. Шулай шишә-шишә икәү бергә картлык сафына керәбез. Оныклар шөкер үсеп килә, балалар күңел шатландырып матур яшәп киләләр. Рәхмәт кадерлем барысы өчен дә. Киләчәктә дә Раббым бер тигез гомер кичереп, мәхәббәттә яшәргә язсын. Мин сине бик нык яратам, сөеклем. Җаным, янәшәдә сине тою җитә, аңлар өчен олы бәхетне. Минем күңел канат кагып яши. Синең белән мин бик бәхетле. Худайдан бирелгән түгәрәк бәхетем. Гаиләм учагым, селкенмәс тәхетем. Тәкъдирдән язылган син миңа, мин сиңа, парак кыш көндәшер бәхетле язмыштан. Кайрылса канатым, аерылсам ярымнан, үләрмен саргайып мин сары сагыштан. Әнкәебез, сагыш тулы йөрәгеңне кысып, син гомер буе бар авырлыкларга түздең. Зур тормыш авырлыкларын җиңә барып, безне тәрбияләп үстердең. Әнкәебез, сезгә әткәй белән нинди язмыш сынаулары аша үтәргә туры килгәнен без хәзер генә аңлый башладык. Син бүген дә безнең өчен яшисең. Балаларым сәламәт, бәхетле, акыллы булсыннар дип, бер нәрсәгә дә мохтаҗ булмасыннар дип тырышасың. Хәтта моның өчен үзеңне бик күп нәрсәдән мәхрүм итәсең. Без моны яхшы аңлыйбыз, әнкәй. Һәм бар мәрхәмәтең, кайгыртучанлыгың, сабыр, алтын йөрәгең өчен мең рәхмәтләребезне әйтәбез. Газиз әнкәй, нинди рәхмәт укыйк, нинди җылы сүзләр сайлыйк без. Синең изге мәхәббәтең белән яшибез без сынмый, сыгылмый. Син булганга күрә генә, әнкәй, бу дөньяда бары нур гына. Нур сүнмәсен, һич тә сүрелмәсен. Озак яшә, исән бул гына. Кадерле Мәрьям Рәшитовна, туган көнегез белән сезне. Һәр көнегез балаларыгызның мәхәббәте һәм хөрмәте белән тулсын. Һәр чакта да бүгенгедәй кадерле, сөекле, матур булып калыгыз. Ә инде алдагы чор бәйрәмегезне тагын да ямьләндерсен иде. Аны сезгә якыннарыгыз бүләк итәләр. Күңелеңә дәрт үсетәсен, синең һәрбер туар көнең, сиксен бәхет күртәсен. Туган көнең, күңелеңә дәрт үсетәсен, синең һәрбер туар көнең, сиксен бәхет күртәсен. Көлке üzülmesin, сыйлы табыннарында, Шәй урталары гына бит, Өмреңе календарында. Туган көнең, күңелеңә дәрт үсетәсен, синең һәрбер туар көнең, сиксен бәхет күртәсен. Туган көнең, күңелеңә дәрт үсетәсен, синең һәрбер туар көнең, сиксен бәхет күртәсен.
ilişkine. Süygen yar nazı üstesin, yürekler peşine. Tuğan günün, köngüline dert sütesin. Senin her bir tuğan günün, sipsin bakıp kürtesin. Tuğan günün, köngüline dert sütesin. Senin her bir tuğan günün, sipsin bakıp kürtesin. Sütesin. Senin her bir tuğar günün, sipsin bakır kürtesin. Tuğan günün, köngüline dert sütesin. Senin her bir tuğar günün, sipsin bakır kürtesin. Tuğan günün, köngüline dert sütesin. Senin her bir tuğar günün, sipsin bakıp kürtesin. Senin her bir tuğar günün, sipsin bakıp kürtesin. Sipsin bakıp kürtesin.